Әйләнә тирәбездә матурлыкка гашыйк җаннар әз түгел. Мөршидә Палатыйпова да шундыйлар рәтендә. Чәчкә гөлләр яратмаган хатын-кыз заты юктыр. Ләкин аларны тәрбияләп, бар күңелен биреп үстерүчеләре генә сирәк. Соннары бик күп гөлләрнең. Тәрбияләү усуллары ул кадәр мин әллә нинди законнарын белмим аның. Ну бик яратам инде. Эшләп биргән вакытларда аларны карарга бик вакыт юк иде. Хәзер бит инде мин лаяклы ялда. Вакытым күп, иркенләп, яратып. Алар бит инде үзләренә күрә җанлы. Бик яратам гөлләрне. Мөршидә апа кечкенәдән чәчәкләр ярата. Үзен белә белгәннән бирле гөлләр үстерә ул. Лаеклы юлга чыккач, яраткан шөгыльне тагын да күбрәк игътибар бирә башлый. Гөлләре фатирын гына түгел, үзе яшәгән йортны да бизәп утыра. Нинди генә гөлләр юк монда. Бу йортта яшәүчеләрне ел әйләнәсендә матур чәчәкләре, хуш исләр белән каршы алучы гөл чүлмәкләренең санына да чыкмалы түгел. Гөлләр яратканны яраталар. Алар белән мин сөйләшәм. Аларны су сипкән вакытта, һәр вакытта да бөтен саргайган яфракларын алам инде. Нәрсә белән кем белән сөйләшәм икән дисәң, партиядә шул гөлләр белән сөйләшеп йөри. Аларның һәр бер саргайган яфракларын шул хәтле итеп җыеп, һәр көнне бит ул. Мин әйтәм инде, и апаем, әйтәм, ничекләр шул хәтле итеп гөлләргә күңел бирәсең син дип. Менә миндә, например, үсми гөлләр. Минем өемдә мин гөлләрне үстерәм. Аның һәр бер нәрсәсе үсә. Мөршидә апа тирә-юньне, тормышны ярата. Шулай булмаса, күңелендәге матурлыгын гөлләргә күчереп, йөрәгендәге җылыны башкаларга бүләк итәр идеме ул. Чәчәкләре аның яраткан шөгыле генә түгел, сердәшләре, якын дуслары да. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.